Бүген кышның тәүге көне, урамда салкын һава. Бөтерелеп уйный, ак мамыктай кар ява. Ялтырый ут яктысында, җемелде йолдыз кебек. Кулга алсаң кар бөртеге, шунда ук бетәреп. Кыш әле яңа башлана, ул 3 ай кунак булыр. Кар бураннары белән бар дөньяны тутырыр. Син сөйләгән әкиятләрдә чәчәкләр җирдә иде. Балык сурәтләрдә түгел, елгада, күлдә иде. Син сөйләгән әкиятләрдә чәчәкләр җирдә иде. Балык сурәтләрдә түгел, елгада, күлдә иде. Кирәксенми без шифасын, яңгырын чиста карын. Кайсы әкият сыендырыр без яшәгән җир шары. Кирәксенми без шифасын, яңгырын чиста карын. Кайсы әкият сыендырыр без яшәгән җир шары. Син сөйләгән әкиятләрдә диңгезләр зәңгәр иде. Ел буйлары бәпкәүлән егетләр мәргән иде. Син сөйләгән әкиятләрдә диңгезләр зәңгәр иде. Ел буйлары бәпкәүлән егетләр мәргән иде. Кирәксенми без шифасын, яңгырын чиста карын. Кайсы әкият сыендырыр без яшәгән җир шары. Кирәксенми без шифасын, яңгырын чиста карын. Кайсы әкият сыендырыр без яшәгән җир шары.